ысынлап та безнең халыкта 100 ел эчендә хатынга шул тиклем зур әһәмият бирелгән, уның гаиләлә. Менә барың бит инде бер әйбәт никахка. Карап торам, хәзер инде хөрмәтле ямагат, котлауларыгызды әйтеп китә алагыз диләр дә, шундай бер агаһы, апаһы, монда бабайы, әбие сыгалар бит инде икәүләп. Да бөкрәй бабайы тора, монда бисәһе, монда күкрәген киреп, алга килеп сыгып басала, шигырь һөйләп җибәрә шунда. Мана шулай булай. Бабай шым гына тора, азак нимә. Мин булай шул һинең әбиең әйткәндәргә кушылам инде ул. Әбиең дөрес әйтә инде ул. Уның хәмәк мин матур әйтә алмыйм инде ул. Мана карап торам, йыга укы килә дөрес әйткәндә. Вот карап торам, лох. Әгәр ул бында шулай басып тора икән, тегене көсүк хәмәк инде. Мана ислап та карап торам, көсүк. Безнең якта ундыйларны базау диләр ул. Ул әйтергә тиешен утыр шунда, мин үзем сыгып әйтәм. Миннән алла килеп сыктың. Теге рус әйтмешләр, бирегә попуталар. Сыгып басалар да икәүләре, катын бөтен нәмәне өйлә. Юк, катын күренеп тора, моны 100 километрдан күренеп тора, ул гаиләлә беренче, уның үзе иң тәүдә тора. Бул машул база ул нигенә инде. Теге куәтләп кенә, мин теге һинең әбиең хәмәк әйтә алмыйм. Һин нисек инде, һин мына мин шундый парзарга карайм да уйлайм. Әгәр төнен ана шул өйгә берәй бур төшә башлаһа, мин уйлайм, ана шул әби һәнәк тотып алала, үзе сыгалыр ул. Бул бабай ипләп монда матур яраланып куйма, шулай. Шуның хәмәгәрәк инде. Шан без әйтәбез, тагы мына никахтарда тагы бер котлау бар. Мин шул котлаудан һуң ыргып торып сыгып китке килә. Мына касам бармы, мин нисә никахтарда булдым, бер никахта шул котлаусыз үтмәй шикелле ул. Мына һеңлем, туганым, ир ул, инде ул, әлбиттә баш, ләкин катын муен кайда борыла, ир шунда борыласак дип. Дөрес, мына улар өчен нәкъ шулай. Шундый теге бабай менән әбиләрдән күренеп тора ул, ысынлап та кем монда муен, кем баш икән. Мына әгәр муен борылган якка гына баш борыла икән, димәк бу елкәһез баш, елкәһез кеше, елкә юк. Шул мына ысынлап та катындардың роле теге саманан тыш арта башлаһа, ул җәмгыять юкка сыга. Буның турында күп әйтелгән, исбат ителгән. Һәм безгә пәйгамбәребезнең үзен генә истә тотыр кирәк. Әгәр катындар сезнең өстегездән башлык була башлай икән, ул вакыт сез җир өстендә түгел, җирнең өстендә булуыгыз хәерлерәк диелгән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән.